أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا وسيدنا محمد مصطفى صلى الله عليه وآله وأصحابه أجمعين ومن والاه الحمد لله أول والآخر وظاهر والباطن خلق فسوى وقدر فهدى بيده ملكوت كل شيء وهو يجير ولا يجار عليه أحمده سبحانه وأشكره وأتوب إليه وأستغفره وأشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا عبده ورسوله بعث الله بين يديه الساعة بشيرا ونذيرا ودعا إلى الله بإذنه وسراجا منيرا فصلوات الله وسلامه عليه وعلى آل بيته الطيبين الطاهرين وعلى أزواجه الأمهات المؤمنين وعلى أصحابه والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين Хөрмәтле мөмин мөселманнар, газиз дин кардәшләребез, Раббыбыз Аллаһ бик әһәмиятле булган Айдул Адха Корбан гаетләребезне котлы вә мөбарәк итсен. Безнең күңелләребездән иман нуры белән нурландырып, Аллаһ Тәгаләгә мактауларыбыз вә һәм дә шулай шөкләнүебез булса иде. Бөтен пәйгамбәрләрнең имамы булган, безгә бу дөньяда һәм ахирәттә бәхетле булырга өйрәткән сөекле пәйгамбәр Мухаммад Мустафа саллаллаһу алейһи вә алихи вә асхаби әҗмәгыйн, аның хөрмәтле гаиләсенә, барлык сәхаба икрамнарына һәм шулай ук һәрвакыт күңел түрләреннән чыккан салават шәрифләребез булса иде. Ерак һәм якын җирләрнең килгән хөрмәтле мөселманнар, шушы изге Корбан бәйрәме көнендә Раббыбыз Аллаһ Тәгаләнең әмерен үтәү нияте белән мәчетләребезгә юнәлеп, пөхтә чиста киемнәр киеп, гөсел алып, Аллаһ Тәгаләгә ялварып, хөрмәтле мөэмин мөселманнар, елга бер мәртәбә була торган биек бәйрәмнәребез, изге Корбан гаетләребез барчаларыбызга да мөбарәк һәм хәерле булсын. Аллаһу акбар, Аллаһу акбар. Ла илаһа иллаллаһ, Аллаһу акбар. Аллаһу акбар, лиллаһил хамд. Аллаһу акбар, Аллаһу акбар. Ла илаһа иллаллаһ, Аллаһу акбар. Аллаһу акбар, ва лиллаһил хамд. Аллаһу акбар, Аллаһу акбар. Ла илаһа иллаллаһ, Аллаһу акбар. Аллаһу акбар, ва лиллаһил хамд. Аллаһ Тәгаләгә ил-көннәребезгә иминлек, җаннарыбызга тынычлык, тәннәребезгә исәнлек-саулык, күңелләребезгә тәүфик биреп, һәркайсыбызга хәерле һәм бәрәкәтле тормышлар насыйп итсен. Мөкаддәс Корбан бәйрәме көннәребездә ихлас күңелдән изге гамәл гыйбадәтләр кылып, Корбаннарыбызны чалып, Аллаһы Тәгаләнең чиксез рәхмәтләренә барчабызга да ирешергә насыйп булсын. Аллаһ Субханаһу ва Тәгалә һәркайсыбыздан да разый булсын. Дуага мохтаҗ һәм бу дөньядан иманлы булып һәм һәрвакыт Аллаһ Тәгаләгә якынаеп, мәрхүмнәребез өчен дә дога кылып, хата кимчелекләрне Раббыбыз Аллаһ гафу итсен дип, рухларын шат кылсын дип без һәрвакыт догада. Мөхтәрәм җәмәгать, Аллаһ Тәгаләнең барлыгына һәм берлегенә Һәрвакыт ышанып, аның кушканнарын үтәп, тыйган гамәлләрдән тыелып, яшәгән очракта кешенең төп вазыйфасы булып тора Алла Субханаһу ва Тааля бар икәнлеген һәм бер икәнлеген исбатлаудыр, ди. Раббыбыз Аллаһ, хөрмәтле җәмәгать, дөньяга нәкъ менә шушы өчен җибәрде дә безне. Илля лиябудун, гамәл гыйбадәт кылу өчен, Аллаһ Тәгаләгә якынаю өчен. Һәрбер мөмин мөселман кешесе үзенең Раббысына омтылырга, аны искә алырга һәм шулай ук һәрбер галәмне аның ризалыгы өчен менә бу тормышта һәрбер гамәлне аның ризалыгы өчен кылырга тиеш. Чөнки ул Аллаһ Субханаһу ва Тааля бар икәнлеген һәм галәмнәрнең бердәнбер Раббысыдыр, ди. Аны искә алырга һәрбер мөмин мөселман кешесе тиеш. Чөнки ул бары тик Аллаһ Тәгаләнең рәхмәтенә ирешә. Һәрвакыт кеше үз Раббысына омтылып, хаталар, гөнаһлар һәм инде төрле гамәлләр кыла ала. Шулай ук Аллаһ Тәгаләгә ялвара да ала. Шушы гөнаһлардан, хата кимчелекләрдән пакълану, Аллаһ Тәгаләгә якынаю юлларының берсесе ул да булса хаҗ гыйбадәте. Бөтен ислам галәмнәренең уртак фикере буенча, хаҗ гыйбадәте һәрбер хәле мөселман кешесе өчен фарыз, ягъни тиешле гамәл булып тора. Аллаһ Тәгалә Коръәни Кәримдә бу хакта болай ди, Бисмиллаһир-рахманир-рахим, Валиллаһи алән-наси хаҗҗул бәйти мән истата'та иләйһи сәбил. Юл үтеп аңа җитәргә көч табып, кешеләргә Аллаһ өчен гамәл һәм гыйбадәт кылу өчен Әл-Хәрам мәчете булган бәет, хаҗ кылырга тиеш, ди. Пәйгамбәр Мухаммад Мустафа саллаллаһу алейхи ва сәлләм мөбарәк хадис шәрифендә болай дип әйтә: Әгәр берәү хаҗ кылып, Бозыклардан ерак булса һәм инде хата-кимчелек кылмаса, и өенә кайтып, Аллаһ Тәгаләгә якынайса, инде туганда ук бала кебек булып чыга, гөнаһсыз булып кайта икәнлеген Расулебез хәбәр бирә. Бүген, ягъни Зөлхиҗҗә аеның унынчы көнендә, хөрмәтле җәмәгать, хаҗиләр хаҗ гыйбадәтендә төп гамәлләр тәмамлана. Ихлас күңелдән Аллаһ Тәгаләгә ялварып, Кәгъбәтулла янында дога кылып һәм инде юнәлеп тәлбия, ягъни ләббәйк Аллаһумма ләббәйк, ләббәйк ла шәрикә ләкә ләббәйк, иннәл хәмдә вә ни'мәтә ләкә вәл мүлк ла шәрикә ләк. Эй Аллаһ, менә мин синең каршында. Менә мин синең каршында, я Раббым, дип, шушы тәлбияне әйтәләр. Сиңа иптәш буларлык бер нәрсәсе дә юк, фәкать син генә генә. Барча мактау сиңа гына, я Раббым, барлык нигъмәтем, хөкем синең кулында гына. Сиңа иптәш булырлык бер нәрсә дә, бер зат та юк, дип һәрвакыт хаҗиләр шушы тәлбияне әйтә. Аллаһу акбар, Аллаһу акбар, ла илаһа иллаллаһ, Аллаһу акбар, Аллаһу акбар, ва лиллаһил хамд. Аллаһу акбар, Аллаһу акбар, ла илаһа иллаллаһ, Аллаһу акбар, Аллаһу акбар, ва лиллаһил хамд. Аллаһу акбар, Аллаһу акбар, ла илаһа иллаллаһ, Аллаһу акбар, Аллаһу акбар, ва лиллаһил хамд. Газиз дин кардәшләребез, төрле илләрдән яшәүче читтән дә, якын арада да булган күпме кешелек җыела. Без дә бүген изге Корбан гаетендә шатланып, тәһарәт һәм гөсел алып, пакь матур киемнәр киеп, хушбуйлар сөртеп, тәкбирләр әйтеп, Аллаһ йортына, ягъни мәчетләргә юнәләбез. Мәчетләргә җыелышабыз һәм Аллаһ Тәгаләгә якынаю ысулларын, иң беренчесе, ул да булса, иман китерү. Корбан сүзе нәрсәне аңлата дип сорау куйсак, корбан гарәпчәсе якынаю дигән сүз. Якын булу дип тә тәрҗемә ителә. Без бу мөбарәк бәйрәмдә гает намазын укып, Аллаһ ризалыгы өчен корбаннарны чалып, Игелекле гамәлләр кылып, сафларыбыз туры булсын, намазларыбыз бер булсын дип, Аллаһ рәхмәтенә якынаябыз. Шуңа күрә дә бу олуг бәйрәмнәребезне без инде җәмәгать белән бердәмлектә каршы алабыз. Корбан гаете барлык мөселманнар өчен чыннан да шатлыклы мизгел. Чөнки бу бәйрәм һәрбарчабызны да берләштерә, якынайта. Аларның күңелләрен сөю, хөрмәт, бер-берсенә миһербанчылык һәм шулай ук шәфкать хисләре белән һәрвакыт тула. Бу мөбарәк көннәрне Нәфрәтләрдән, ачулардан һәм инде борчу-мәшәкатьләрдән Аллаһ Раббыбыз барчабызны ерак итсен. Хөрмәтле мөселманнар, Аллаһның рәхмәтенә якынаю торган изге Корбан бәйрәме тирән мәгънәгә ия. Гарәпчә бу бәйрәм Гыйдул-Адха дип атала. Адха сүзе корбан чалу дигәнне аңлата. Мәгълүм булганча, корбан чалу йоласы безгә Ибраһим алейһиссәлам белән Исмаил алейһиссәламнең кыйссасыннандыр килә. Корбан бәйрәме тарихы искә төшерсәк, чыннан да Ибраһим пәйгамбәр алейһиссәлату вәссәлам озак еллар баласы булмаган. Аллаһның рәхмәте белән Ибраһим алейһиссәламның улы туган. Аны инде Исмәгыйль исеме кушкан. Берничә еллар үткәч, Ибраһим алейһиссәлам Мәккә шәһәрендә булган вакытта төшләр күрә башлый икән. Ул төшләрдә Аллаһ Тәгалә Ибраһим алейһиссәламгә улы Исмәгыйльне корбан чалу куша. Әлбәттә, Аллаһ Тәгалә кешенең канын түгүче түгел. Ул бары Ибраһим пәйгамбәрне шул рәвештә сынаган икән. Исмаил алейһиссәлам үзе дә шушы хәбәрне ишеткән. Әтисе аны корбан итеп чалырга алып барганда, шайтан котырта икән. Син атаң Кунакка алып бармый сине, син беләсеңме, ди. Ул сине чалырга алып бара бит. Шайтан әйтә. Исмәгыйльнең иманы бик нык була икән. Ул бу хәлдә, әгәр бу Аллаһның әмере булса, ди, мин риза, ди. Шайтанын ташлар атып куа башлый. Ибраһим пәйгамбәр белән улы Исмаил алейһиссәлам арасында булган сөйләшүне Аллаһ Тәгалә Коръәни Кәримдә безгә бәян итә. Бисмиллаһир рахманир рахим. Фәләмма балага маһу السماء قال يا بني إني أرى في منامي إني أذبحك فانظر ماذا ترى قال يا أبتي افعل ما تؤمر ستجدني إن شاء الله من الصابرين Ул аның белән бергә шушы мәгълүматны җиткерә икән. Тырышлык куярга мөмкинчелек биргән Җиткәч, атасы белән сөйләшә, Эй, улым, ди, һичшиксез, мин берничә төн рәттән төшемдә сине чалган икәнлеген күрдем, ди. Син ни уйлыйсың бу хакта, ди. Ул әйтте, эй, әтием, ди, сиңа әмер ителгән нәрсә, Һич уйлап тормыйча үтә, ди. Әгәр дә ул Аллаһ Тәгаләнең әмере икән, бу әмерне үтәргә тырыш, иншалла, мине сабыр итүләчеләрдән табырсың, ди. Уйлап карагыз, хөрмәтле җәмәгать, Исмаил алейһиссәламгә ул вакытта нибары 13 яшь иде. Ибраһим алейһиссәлам улын буазланып торган вакытта Җәбраил фәрештә килеп, аны котырта. Юк, чыннан да Җәбраил алейһиссәлам булыша. Аллаһ Тәгаләнең әмере белән улы чыннан да инде суймыйча Җәбраил фәрештә шушы куянны китерә һәм Аллаһу акбар, Аллаһу акбар дип бисмилла һәм Аллаһ Тәгаләнең исеме белән шушы хайванны чала икән. Ибраһим алейһиссәлам тәкбирне ишеткәч, Лә илаһә илляллаһ валлаһу акбар дип әйтте. Һәм соң Исмаил алейһиссәлам Аллаһу акбар ва лиллаһил хамд дип өстәгән. Аллаһу акбар, Аллаһу акбар, ла илаһа илляллаһ, Аллаһу акбар. Аллаһу акбар ва лиллаһил хамд. Аллаһу акбар, Аллаһу акбар. Ла илаһа иллаллаһ, Аллаһу акбар. Аллаһу акбар ва лиллаһил хамд. Аллаһу акбар, Аллаһу акбар. Лә илаһа иллаллаһ, Аллаһу акбар, Аллаһу акбар, ва лиллаһил хамд. Бүгенге көндә, хөрмәтле мөселманнар, бу сүзләрне Гарәфә көнендә һәм тәкбир тәшрик вакытларыбызда, Корбан гаетендә без инде әйтәбез. Ягъни Аллаһу акбар, Аллаһу акбар, ла илаһа илляллаһ, Аллаһу акбар, Аллаһу акбар ва лиллаһил хамд. Ибраһим алейһиссәлам улын азат кылган һәм Җәбраил фәриштә алып килгән инде куянны чалып, Һәм инде чыннан да Аллаһ Тәгаләгә якынаю сәбәпле, шул вакыттан бирле бу йола безгә бәйрәм булып калды. Без корбан чаларга шушы тиешле булган Аллаһ Тәгаләгә корбанның ите дә, каны да, тиресе дә кирәк түгел, ди. Аны безнең таквалыгыбыз гына кирәк һәм инде хаклыгыбыз кирәк. Бу хакта Аллаһ Раббыбыз болай дип әйтә: Бисмиллаһир рахманир рахим. Ла яналя Аллаһу лахума ва ла димауха, валакинна яналуха таква. Чыннан да Аллаһ Раббыбыз бу хакта әйтә: Без корбан чалган вакытта Аллаһ Тәгаләгә корбанның ите дә, каны да, тиресе дә кирәк түгел, факат шушы тормышта таквалыгыбыз кирәк, ди. Аллаһ Раббыбыз, хөрмәтле мөмин мөселманнар, аларның итләре дә ди, каннары да ди, Аллаһ Тәгаләгә ирешмәс, ди. Фәкать Аллаһ Тәгаләнең рәхмәте илә һәм якынаю нияте белән сездән бары таквалагыз кирәк, дип Раббыбыз Аллаһ Хаҗ сүрәсендә әйтә. Таква булган Аллаһның чын күңелдән сөйгән мөэмин мөселман кешесе Аллаһ Тәгаләгә шушы чалган корбан аша Аллаһ Тәгаләгә якыная. Аллаһ Раббыбыз ризалыгы өчен чалып, корбаннарны, гаиләсен, мохтаҗларны, зәгыйфьләрне ашатып һәм инде тиешле урыннарга тапшырып, фәкыйрьләргә, мескеннәргә һәм янә шулай булышып торса һәм инде шушы чалган итләрне таратса, Аллаһ Раббыбыз изге гамәлләрне, изге ниятләрне кабул кылачак. Аллаһ Субханаһу ва Тааля, хөрмәтле җәмәгать, болай ди: Бисмиллаһир Рахманир Рахим. Я әйюһәлләзина аману иттакуллаһа вабтагу иләйһил василата ваҗаһиду фи сәбили ләалләһум туфлихун. Эй иман китерүчеләр! Аллаһтан куркыгыз, ди, һәм аның кулларына бу тормышта әмерләреннән тоту һәм Аллаһ Тәгаләне курку йөзеннән аңа якынаю юлларын эзләгез һәм аның юлында һәрвакыт булыгыз, Аллаһ ризалыгы өчен гамәл кылыгыз, Аллаһ Тәгаләгә якынаегыз, ахирәттә уңышка ирешерсез, Һәрвакыт Аллаһ Тәгаләгә әгәр дә ышанып яшәсәгез, ди. Мөхтәрәм дин кардәшләрем, әгәр без Аллаһ Тәгаләгә якыная, якынаю нияте белән һәм аның рәхмәтенә ирешергә һәм бәхетле булырга телибез икән, алдагы аять Бу әйберне аңлата. Ислам ислам вакытларыбызда Аллаһ Тәгаләгә ышану, ягъни Корбан бәйрәмендә корбан чалу һәм Аллаһ субханаһу ва тааля Әл-Бакара сүрәсендә бу хакта болай ди: Бисмиллаһир рахманир рахим. Һуаллази халака лакум ма фил арды җәмиан сумма истава иля ссамаи фасаввахунна сәб'a самават ва һуа бикулли шәйин алим. وإذ قال ربك للملائكة إني جاعل في الأرض خليفة قالوا أتجعل فيها من يسفك فيها ويسفك الدماء ونحن نسبح بحمدك ونقدس لك قال إني أعلم ما لا تعلمون Ул Алла Субханаһу ва Тааля җирдә булган бөтен булган әйберләрне хуҗасыдыр ди. Аллаһ Тааля бөтен булган махлукатка һәм нигъмәтләргә көче җитә. Шуннан соң үзенең кодрәте белән күкне яратучы һәм янә шулай берничә көндә җиде кат күтләрне Рәвешкә китереп, ул һәр нәрсәне белүче. Менә Алла Сүбхәнәһү вә Тәгалә фәрештәләргә һичшиксез мин җирдә хәлифә итеп Адәм аләйһиссәламне яратачакмын диде. Каршы төшү максаты белән түгел, ә хөкемне исбатлау өчен әллә җирдә бозыклык кылучы һәм кан коючы яратачаксың дип фәрештәләр сорау биргәннәр. Без бит һәрвакыт сиңа мактау белән тәсбих әйтәбез. Ул, һичшиксез, мин сезне бар иттем һәм аны бар итәчәкмен, дип Раббыбыз Бакара сүрәсендә безгә хәбәр итә. Шул рәвешле Аллаһ Раббыбыз адәм балаларының күркәм сурәттә яратып, акыл, һәрвакыт юнәлешне, юлларны күрсәтеп, акылны биреп, барлык махлуклардан өстен кылган адәм баласына. Аллаһ Тәгалә җир өстендә һәм һәрвакыт байлыкларны, нигъмәтләрне һәм инде шулай ук төрле махлукларны безнең өчен бар итте. Безгә адәм балаларына бернинди махлукатка халифә дәрәҗәсенә ирешмәс, ди. Инде Аллаһ Раббыбыз безне шундый олуг нигъмәтләр белән бүләкләде һәм бу вакытта без шөкер кылып, рәхмәт итеп, вә ин шәкәртум ләазидәннәкум, рәхмәт итеп тормышны алып барсак иде. Аллаһу акбар, Аллаһу акбар, ла илаһа иллаллаһ, Аллаһу акбар, Аллаһу акбар, ва лиллаһил хамд, Аллаһу акбар, Аллаһу акбар, ла илаһа иллаллаһ, Аллаһу акбар, Аллаһу акбар, ва лиллаһил хамд, Аллаһу акбар, Аллаһу акбар, ла илаһа иллаллаһ, Аллаһу акбар, Аллаһу акбар, ва лиллаһил хамд. Коръәни Кәримдә Аллаһ Раббыбыз безгә хөрмәтле җәмәгать болай дип әйтә, Бисмиллаһир рахманир рахим. Я әйюһәлләзина аману ку анфусикум ва ахликум нара ва кудуха ан-насу вал хиҗара. Эй иман китерүчеләр! Шушы тормышта үз-үзләрегез һәм гаиләгез өчен бер үзегезне һәм гаиләгезне саклагыз, ди. Һәм шушы тормышта кайгы-хәсрәтләрдән, утлардан һәм инде көферлек кылучылардан ерак булыгыз, ди. Шулай итеп, Аллаһ Раббыбыз бу аятьтә, бу аятьтә чыннан да Аллаһ Тәгалә рәхмәте белән хәерле бәрәкәтләр, хәерле тынычлыклар һәм инде гаетләребез котлы вә мөбарәк булсын, Аллаһ Тәгалә разый булсын. Вәссәламү алейкум вә рахматуллаһи вә баракатуһ. Хөрмәтле җәмәгать, басабыз гает намазына.